Ne үшін Татарстан гербында ак барс сүрәтләнгән? Бу сорауга җавапны беләсең килсә, лайк куй һәм перепост яса. Бу Әйтче каналы. Минем исемем Ленар, мин Мәскәүдә яшәүче татар егете. Барс сүрәте борынгы орнаментларда, хәрби байракларда, дәүләт башлыкларының мөһерләрендә, ягъни печатларында еш кулланылган. Атаклы мәгърифәтче Шиһабеддин Мәрҗани язып калдырганча, бу хайван Идел буе Болгар дәүләтенең билгесе булган. Аның канатлы булуы илаһи көчләрнең ярдәм итүен дә аңлаткан. Канатлы хайваннар борынгыларда гөлпашытта булган ич. Шумерларда канатлы үгез, борынгы персларда канатлы ат, төркиләрдә ягъни бездә канатлы барс. Инде дә бүгенге көнгә әйләнеп кайтыйк. Узган гасырның 90нчы елларында Татарстанда бәйсезлек игълан ителгәч, республиканың үз гербы булырга тиеш диешкәннәр һәм эшкә дә керешкәннәр. Тәкъдим ителгән вариантлар арасында Сөйбикә манарасы, Зеланд атлы аждаһа, ярым ай, хәтта бүре башы да булган. Бүре борынгы ыруларның билгеләрендә шулай еш кулланылган. Ахыр чиктә комиссия ак барс өчен тавыш биргән. Без белгән бүгенге герб 1992 елның 7 февралендә кабул ителгән. Авторлары Риф Фәхретдинов белән Назим Ханзафаров. Әйдәгез, гербны детальләргә сүтеп карыйк. Ак барс кызыл кояш фонында басып тора. Кояш элек-электән төрки халыкларының табыну символы булган. Уңыш, бәхет, яшәешне аңлата. Барс алгы уң тәпиен күтәреп тора. Бу исә хакимиятның бөеклеген белдерә. Уң як тәпи шулай ук эшнең уң аяктан башланганын, Татарстанның яңарыш юлында баруын аңлата. Барсның үткен тешләре һәм тырнаклары үзен һәр чак якларга әзер булу турында да сөйли. Койрыгына карагыз әле сез. Сезнең мәчегездә кәеф әйбәт булганда, мулла песидәй сырпаланып Бүтән әгъзасын шулай йөртәме? Гербтә ак барсның койрыгы булай итеп торуы бик яхшы билге җәмәгать. Бу мәчене Татарстанда шул кадәр яраталар, аны республиканың хоккей командасы белән банк исемендә дә очратып була. Казанда барс белән зооботаника бакчасында күрешә аласыз, дуслар. Әмма герб тагысын эзләп йөри күрмәгез берүк. Тормышта барс ак түгел, алмачуар дип әйтү дөресрәк булыр.